Сәлемесез, эфирда татарлар тапшыруы. Студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада. Шәхесләр сәхифәсендә Наилә Гәрәева. Мин театрга бурычлы. Театр булмаса, мин бу яшемә хәтле җитә дә алмас идем. Татар теле дәүләт теле буларак. Айзат Шаймарданов күзәтүе. Ул бары тик инглиз һәм рус телендә генә язылган. Әйтерсең лә бу татар башкаласы Казан шәһәре түгел. Башкортстанның татар яшьләре Казанда. Менә бу бөтен дөнья татар конгрессының бинасы сезнең өчен аның ишекләре һәрвакыт ачык. Вертолет ясаучы Марсель Котлыбаев. 3-4 класста да велосипедларга уже двигательләрне урнаштырып йөртә торган юк. Аның турында хезмәттәшләре тәртипле артист ди. Рольләрен җиренә җиткереп башкара ул. Сүзебез Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артисты Наилә Гәрәева турында. Бу көннәрдә ул 80 яшьлек юбилеен билгеләп үтә. Гомеренең 60 елын сәхнәдә үткәргән. Бүген дә сафта ул. Андый артистлар сирәк. Шәхесләр сәхифәсендә Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Наилә Гәрәева. Үзе турында прима йолдыз дигәнне яратмый ул. Тыйнак, нәзакәтле актриса. Театр дөньясы белән сихерләнгәнче җырчы булырга хыяллана. Үзе кебек нәфис уен коралы, скрипканы буйсындыра. Иҗатны, матурлыкны ярату гаиләсеннән киләдер мөгаен. Әни бик затлы, бик зыялы хатын иде. Әни мине бик матур киендерәдер. Үзе тегәдер, үзе ниндидер бер өйдә дә гел матур әйбер иде. Ул шәй эчкәндә савыт сабаларын әллә ни ашамаса да миңа савыт саба матур булса, минем тамагым туя дип әйтәдер. Өйләрендә бик зур һәм бай китапханә була. Аның укымышлы булуын хезмәттәшләре хәзер дә ассызыклый. Әтисе матур җырлаган, артистлар белән дус булган, театрга йөрергә яраткан. Наилә Гәрәева да Вахтангов студиясына укырга керергә дип Мәскәүгә юнәлә. Мине инде тыңладылар, нителәр, сез бик сәләтле, ләкин сез безгә туры килмисез. Йылы-йылы Казанга кайтуын әле дә хәтерли. Качалов театры каршындагы студиягә рус төркеменә алалар аны. Элмә тактадан исемен карап торганда арттан берәү эндәшә. Ширияздан абый Сарымсаков. Ул вакытта ул татар театрының төп главный режиссер иде, җитәкче иде театрның. Шул миңа пәйгамбәр кебек минем язмышымны хәл итте. Тәүге ролен 19 яшендә үк уйный. Хайвахитның беренче мәхәббәт әсәрендә Рахилә образы. Бу театр өчен зур вакыйга була. Чөнки ул вакытта театрда яшьләр юк, аларны өлкәннәр уйнаган. Ул спектакль бик уңышлы булды. Аңа Тукай премиясын бирделәр Хайвахит белән Нигәриф Чинтаевка. Ул бөтенләй бер яңа адым иде татар театрына. Ул вакытта андый заман әсәрләр юк иде. Күбрәк классик әсәрләрне уйныйлар иде. Тамашачы ябырылып йөри башлады театрга. Әлеге вакыйга шәхси тормышына да зур үзгәрешләр кертә. Режиссер Рәфкать Бикшәнтәев белән үзара мәхәббәт үте кабына. 1961 елда өйләнешәләр, уртак җимешләре туа. Рәфкать Бикшәнтәев 50 яшендә вафат була. Наилә ханымга улын ялгыз үстерү җиңел булмый. Минем театрда эшләвем, Фәритнең каядыр гел театр аның Фәрит театр корамагы өстендә гел үсте. Бала чакта бигрәк тә мин ешрак монда булдым, театрда, гастрольләрдә дә җирдәдер мине. Мин әйтер идем, менә бүген мин монда сезнең алда басып торам икән, бу әлбәттә. Аның казанышы, аның тырышлыгы, аның таләпчәнлеге, әйткәнчә, кыен да шул ук вакытта инде барыбер трек әнинең театрда булуы. Шәриф Хөсәеновның «Әни килде» әсәрендә ана роле өчен заманында хатын-кыз ролен иң яхшы башкаручы исемен ала ул. Бүген Наилә Гәрәева Камал театрында иң өлкән хатын-кыз актриса. Наилә апа безнең әниебез шикелле, шуңа күрә һәрбер нәрсәгә менә берәр нәрсә булса борчыла, менә авырып китсәләр борчыла, теге авырган икән, исән сау булырга, фәләни, төгәни, шулай. Шул мин лагерның кызы. Туфан Миңнуллинның «Шәҗәрә» әсәрендә авыр язмышлы хатын Сәлимә, хушыгызда Миләүшә, Диләфрүз, Зөбәйдә, Наилә Гәрәева һәр рольнең үзенә генә хас сыйфатларын таба белә. Заманында Гүзәлем Әсәл спектаклендә әсәл роле өчен Тукай премиясы белән дә бүләкләнгән. Менә үзеңнең бөтен мөмкинлекләрне куллана белсәң, ул рольдә әлбәттә ул уңышлы була. Бергә уйнаган турында әйтергә кирәк, ул бик таләпчән,
Ана белән җайсыз уйнавы сүздә юк. Чөнки ул үзенең фикерен әйтә торган һәм үзенең теләген эшли торган артистка. Ну, бер кала менә күңелдә хәзер үткәч инде. Менә ул 20 елдан артык татар театрының иң кирәк артисткасы булды. Иң төп рольләрне уйнады. Найля Гәрәеваның оныгы да иҗат юлын сайлый. Ул Камал театрындагы спектакльләрдә, күмәк сәхнәләрдә күренеп өлгерде. Хәзер ГИТИСта режиссер булырга укый. Оныгымны мин үстерер өчен бик күп көч бирдем. Чөнки үземнең улыма ул вакытта мин күп эшлидем театрда, гастрольләр айлар буе барадыр, аны күрмидер. Не, әйтәләр бит баланың баласы балдан да татлы диләр. Дәвани ул минем өчен әлбәттә инде үрнәк. Соклану һәм хөрмәт итү хисләр тудыра торган кеше. Һәм ул мине музыкаль мәктәпкә йөрткән инде теге кешеләп. Әмма вакыт узгач инде мин музыка өлкәсенә ничектер үзем менә аңлап, төшенеп килдем. Менә хәзер ләззәтләнәм шуннан. Шуңа аңа рәхмәтле инде шиксез. Найля ханымның 60 еллык театрдагы тәҗрибәсе яшьләргә дә бик кыйммәтле. Белгәннәре белән бүлешә ул. 25 ел мөгаллимлек итә. Найля ул бик җитди кеше. Бик строгий дип әйтергә кирәк. Но аңа карамастан да аның бар шундый нишкә ягы, ул сиңа әниең кебек була ала. Ул сиңа дустың кебек була аңа. Без Найля апага үзебезнең серләребезне дә сөйли алайык. Үзебезнең фикерләребез белән уртаклаша идек. Ул һәрвакыт безгә киңәшләр биреп килде. Менә тормышка атларга, сәнгать дөньясына керергә Найля апа безгә беренче юл күрсәтте. Мине театр яшәртте. Мин театрга бурычлы. Театр булмаса, мин бу яшемә хәтле җитә дә алмас идем. Чөнки бу миңа театр көч бирде, рух бирде. Яңа рольләр, озын гомер телибез сезгә, Найля ханым. Узак еллар тамашачыны сөендереп, сәхнә тотарга язсын. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Татар теленең дәүләт теле буларак үсеше бүген үзгәрешләр кичерә. Бу хакта депутатлар да, түрәләр дә һәм милли җәмәгатьчелек тә еш сөйләшә башлады. Исегезгә төшерәбез, ярты ел элек Татарстан Республикасы президенты каршында татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе төзелде. Беренче нәтиҗәләр ясау әле иртәрәк, ләкин шул вакыт эчендә шактый проблемалар күтәрелде. Бу министрларның татарча чыгыш ясамавы дисеңме? Ике дәүләт телен белгән хезмәткәрләргә өстәмә хезмәт хакы түләнмәве, илмә такталарда татар теле аксавы, милли проектларга грантлар аз булуы. Тел комиссиясе әлеге мәсьәләне ничек хәл итәргә җыена? Айзат Шаймарданов татар теле торышына дәүләт теле буларак күзәтү ясады. Татар телле министрларда татар телендә чыгыш ясамыйлар. Инде шундый күрсәтмә булуга карамастан. Татар теленә карата җитди фикернең күптән ишетелгәне юк иде кебек. Октябрь аенда Марат Әхмәтов министрларга турыдан-туры мөрәҗәгать итте һәм шелтә белдерергә дә кыюлык тапты. Спорт министрлыгы, яшьләр министрлыгы, юл һәм транспорт министрлыгы, инвестиция агентлыгы, сәламәтлек саклау министрлыгы, аларның бүгенге көндә телгә мөнәсәбәте бик сүрән. Чыннан да, соңгы вакытта хөкүмәт җыелышлары, парламент утырышларында татар телле чыгышлар артуын инкар итеп булмый. Дәүләт советының соңгы сессияләрендә дә татар теле ешрак яңгырый. Моңа кадәр татарча чыгыш ясамаган һәм татарча интервьюлар бирмәгән депутат Шамил Яһүдин еш кына татарча сөйли башлады. Кандидатураларның һөнәри тәҗрибәсен, эшлекле сыйфатларын һәм югарыда әйтелгән законнар таләпләре туры килүләрен исәпкә алып, татарча чыгышлар гуманитар, милли мәсьәләләргә бәйле булмаган тармакларга да үтеп керә кебек. Менә мәҗбүри медицина иминияты фонды мөдире Алсу Мифтахова соңгы вакытта татарча чыгыш ясый. Территориаль мәҗбүри медицина иминияты программасын гамәлгә ашыру чыгымнары 50 миллиард сум күләмендә бәяләнә. Димәк, тырышсалар булдыралар, әмма ләкин гомуми вазгыятны алсак, татарча чыгышлар әлегә җитәрлек түгел. Марат Әхмәтов моны хаклы рәвештә ассызыклады. Министрлыкларның бу мәсьәләдә закон үтәлешенә мөнәсәбәтен тирәнтен ачыклап, президентка без аңлаешлы һәм аның административ ресурсын файдаланырлык итеп бик көчле мөрәҗәгать әзерләргә кирәк булачак.
Президент каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе ишканга әле ярты ел гына. Нәтиҗәләр ясау иртәрәктер, ләкин кыска вакыт эчендә әлеге комиссия һәр даим игътибар үзәгендә. Чөнки 30 ел буе ишетелмәгән, ләкин милли җәмәгатьчелек көтеп торган фикерләр яңгырый. Түрәләр үзләре ике теллелекне сакламый икән, татар телен ничек дәүләт теле дип атарга буласың? Менә омтылышын күрәм мин аны. Халык өчен эшлибез бит. Ул biz җитәкчеләр барысы да халык өчен куелган, халык мәнфәгатен кайгыру өчен. Бигрәк татар җанлы булулары өчен. Моңайдан татар министрларына татар телендә чыгыш ясарга өйрәтә башладылар. Атнасына 2 тапкыр КФУда дәресләр уза. Любой укулар алар бит файдалы. Поэтому без аны бик рәхәтләнеп тоже шунда барып укыйбыз. Рус телле министрлар да татар телен башыннан өйрәнә. Я рассчитываю на то, что в ближайшее время я смогу проводить прием без переводчика. Татар теленең дәүләт теле буларак ни дәрәҗәдә булуы менә шушы юл күрсәткече буенча да ачык әйтергә мөмкин. Ул бары тик инглиз һәм рус телендә генә язылган. Әйтерсең лә бу татар башкаласы Казан шәһәре түгел. Ә баксаң Татарстанда ике дәүләт теле, татарча һәм русча язылган элмә такталар юл күрсәткечләре бары тик 67% гына тәшкил итә икән. Ә Казан шәһәре буенча бу күрсәткеч күпкә түбәнрәк дәрәҗәдә. Ел башында Татарстандагы элмә такталарны ике дәүләт телендә эшләр өчен 190 миллион сум акча таләп ителүе әйтелде. Дөрес, бу бер көн эчендә генә хәл ителми. Аның өчен чыгымнар да, дөрес тәрҗемә итүше дә һәм иң мөһиме ихтыяр көче кирәк. Бер ел узды, элмә такталарның үзгәрүенә әллә ни күреп булмый. Мин бер нәрсәне әйтәсе килә. Элмә такталар, әйтик, авыл исемнәре куелган, игътибар бирәм. Менә безнең авыл Ташлык. Ташлык. Хәрефе бар урыс телендә. Ләкин аны нигә рус телендә Ташлык дип куялар? Инде балчыклы безнең анда, юл өсте түбән кам барганда. Балчыкли. Бу ниндидер бер ахмаклык дисәң дә инде һәм дөрестә инде шул сүз. Тел комиссиясының тагын бер эше ул районнарга чыгып җирле түрәләр белән очрашу. Гадәттә мондай җыелышлар җыр бию белән башланып киттеләр. Ахырдан анализга һәм кирәк икән тәнкыйтькә дә урын табылды. Сез бу мәсьәләләргә бармагаша карамагыз. Бик җаваплы хезмәттәсез. Август айында Арчада узган очрашуда 11 районның эшчәнлеген карадылар. Нәтиҗәсе шул, хәтта татарлар күпчелекне тәшкил иткән районнарда милли мәгариф түбән дәрәҗәдә. Татар телендә белем бирү Арча районында 92% татарлар яшәгән районда 37%. Шәһәр мәктәпләрендә, мәсәлән, инде яшәр матур түгел, классның яртысы урыс балалар икән, дик без аны аларны татарча укыта алмыйбыз. Шуңа күрә шуңа килеп чыккан саннар. Татарстанның төньяк районнары арасында иң түбән күрсәткечләр Биектау, Мамадыш, Яшелүзән, Питрәчтә. Бүген Татарстанда татар телен укучылар саны 65%-тан артык. Аны татарлар гына түгел, башка милләт вәкилләре дә өйрәнә дигән сүз. Ләкин тел комиссиясының мәгариф тармагына зур йогынты ясый алырлык коралы юк, чөнки бу тармак күптән федераль үзәк карамагында. Ләкин ата-аналар белән эшләү, мәктәптә милли чаралар оештыруны эшләргә мөмкин бит. Мин Марат Гутовичның хәтле тырышлык куеп биргән күрәм. Сукланам. Ләкин бу менә Дон Кихотлык, менә җил тегермәннәренә каршы сүмлек тотып сугышу. Әгәр дә булар уңышка ирешсен дисәң, безнең туган телебез сакланып калсын дисәң, без менә бу атнасына 2 сәгать укыту системасын җимерергә тиешбез. Без интернетта яшибез ич. Без Татарстанга интернеттан чыгабыз гына ара-тура. Википедист Фәрхәт Фатхуллин комиссия эшендә татар телен интернетта көчәйтергә чакырып килде. Быел финанслар алып 2 бәягә игълан итте. Тел комиссиясе эшчәнлеген ул уңай бәялый. Мин интернетта яшим. Һәм интернетта керәсең икән, анда рус теле юк дигәр, юк дәрәҗәсендә. Татар теле әлбәттә күпкә түбәнрәк. Халыкара дәрәҗәдә анда инглиз теленнән тыш бер нәрсә күренми диярлек. Татар телендә бөтен интернеттагы, бөтен галәмдәге феноменнар дәрәҗәсендә үстерергә кирәк. Гомумән тел комиссиясе төрле грантлар бирүне оештыра башлады. Бу нәрсә? Бу сәнгать конкурсларынан алып балалар арасында фильмнар төшерү, мобиль кушымталар эшләү, китаплар чыгаруга кадәр турыдан-туры милли активистлар белән эшләү дигән сүз. Республикабызда 2 миллион 100 мең татар халкы яши. Җәмәгатьчелекнең игътибарын бер фикер җәлеп итте. Үз эшендә ике дәүләт телен кулланучыларга бу күбрәк вакыт һәм эш таләп итә. Марат Әхмәтов өстәмә түләү булдыруны кайтарырга чакырган иде. 90нчы елларда кайбер оешмаларда, мисал өчен, милли китапханәдә файдаланылган әлеге тәҗрибә татар телен өйрәнүгә зур этәргеч бирде. Чөнки татар телен белү хезмәт хакына йогынты ясый. Ләкин
тәкъдим тормышка ашармы? Бу сорау чыннан да әлегә бары сорау гына булып кала бирә. Татар телен саклау комиссиясе сорауларны бик вакытлы күтәрде кебек, менә җавапларын, ягъни проблемаларны хәл итә алырмы? Вакыт күрсәтер. Ә без күзәтеп барырбыз. Айза Шаймарданов, Татарлар, Казан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Башкортстанның татар яшьләре Казанда. Менә бу Бөтендөнья татар конгрессының бинасы сезнең өчен аның ишекләре һәрвакыт ачык. Вертолет ясаучы Марсель Котлыбаев. 3-4 класста да велосипедларга уже двигательләрне урнаштырып йөртә торган юк. Башкортстанның югары уку йортларында белем алучы татар студентлары бу ялларын Казанда уздырды. Татар яшьләре арасында Татарстан башкаласына әле беренче тапкыр гына килүчеләр дә бар. Алар Казанның тарихи урыннары, музейлары белән танышты. Кәрим Тинчурин әсәре буенча куелган Зәңгәр шәл спектаклендә карадылар. Җир шары буйлап сибелгән татарларның Казанга кайткач, иң беренче булып килә торган урыны Бөтендөнья татар конгрессында да кунак булдылар. Бу хакта тулырак киләсе репортажда. Шуны белегез, менә бу Бөтендөнья татар конгрессының бинасы сезнең өчен аның ишекләре һәрвакыт ачык. Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Даниш Шакиров татар яшьләрен әнә шулай сәламләп каршы ала. Кунакларга ул конгресс эшчәнлеге хакында сөйләде. Август аенда милләт җыенында кабул ителгән татарлар гамәл стратегиясе белән дә таныштырды. Татарлар гамәл стратегиясын гамәлгә ашырган вакытта да татар яшьләренең бу эштә роле һәм менә сезнең һәрберегездә дә менә үзегезнең милләтпәрвәр, милли җанлы татар җанлы булугыз белән әлеге эштә актив катнашуыгыз турында әйтелә. Стратегия юнәлешләре белән яшьләр хәзер буш вакытта таныша ала. Ике телдә чыгарылган җыентык аларның һәрберсенә бүләк ителде. Казанга килгән кызлар, егетләр актив тормыш алып баручылар. Табиб һөнәрен үзләштерүче Илина да шундыйларның берсе. Мәктәптә укыганда ук татар теле буенча олимпиадаларда катнашкан. Үзе шигырьләр яза. Очрашуда да иҗаты белән таныштырды. Газиз телем, газапларны үткән, бирешмәгән усал җилләргә онытмадык сине бер вакытта. Булсак та без ерак җирләрдә. Миллилек миңа әниемнән күчте, ул Башкортстанның атказанган укытучысы. Без гаиләдә 3 кыз, ул барыбызга да безнең татар телен яратырга өйрәтә, мәктәптә дә барсында. Аның бүтән укучылары да республикада да, Казанда да халыкара олимпиадалар җиңүчесе. Мин үзем дә 5нче халыкара олимпиада җиңүчесе татар теленнән. Башкортстан дәүләт педагогия университетында белем алучы Алмаз Хәлиуллин киләчәктә тарихчы булырга җыена. Татар халкының үткәне белән кызыксынуым дәү әниемнең тәрбиясе ди ул. Минем әбием Дәүләт Хәйруллин Хәйрахман кызы, хәзерге кызы Шакашы мәрхүмә. Мин балчыктан шундый киңәшләр биреп, татар кызга өйлән дип ансы инде элеке укыган китапларын сакланган дини китаплар белән аның бабасыннан килгән китаплары бездә саклана. Очрашуга җыелган яшьләр татар һәм башкорт әдәбиятын ярата булып чыкты. Берсен-берсе уздырып, әдипләребезнең шигырьләрен сөйләделәр. Океан уккан кебек атлан җирен. Дәүләтләрне монда җир уккан. Дәште Кыпчак, Болгар, Алтын Урда бер-берсенең тамырын карткан. Юлларымда бәхет күп очрады. Тик берсенә түгел минеке. Социаль челтәрдәме, җанлы рәвештәме, һәрвакытны бу элемтәләрне булдыру майданын бүгенге көндә күз аллап бу сәяхәтне оештырдык. Әлбәттә, ул эш дәвамлы булачак. Күрүебезчә, яшьләр арасында бүген Уфадан Башкортстаннан Казанга килүче яшьләр арасында Казанда бер тапкыр булмаган кешеләр дә байтак кына. Шуңа күрә әлбәттә аларның кәефләре бәйрәмчә диергә мөмкин. Алар бик сөенеп, шатланып килделәр мәркәзебез Казанга. Егетләр һәм кызлар өчен Казанда тарихи урыннар буенча сәяхәт оештырылды. Татар конгрессындагы матур очрашуны фотосурәт искә төшереп торачак. Энҗи Шәһиддинова, Рафит Муллаянов, Татарлар.
Жир шарының төрле почмакларында алтын куллы милләттәшләребез гомер итә. Тарихта тирән из калдырган усталар саны да байтак. Бүген югары технологияләр заманы булуга карамастан, үзенчәлекле сәләткә ия булучылар төрле әйберләр уйлап чыгаруларын дәвам итә. Шулар рәтендә Башкортстанның Гафури районы Сәйитбаба авылында яшәүче Марсель Котлыбаев. Ул үз куллары белән вертолет җыйган. Очкыч 3 метрга якын югарылыкка күтәрелә һәм маневр эшләргә сәләтле. Башкортстан һавасында вертолетта очкан милләттәшебез Марсель Котлыбаевка җирдән хәбәрчебез Миләүшә Латыпова кул булгады. ел элек Марсель Котлыбаев Афган сугышы турында төшерелгән «Черная акула» киносына тап була. Фильмда вертолет белән бәйле эпизодларны күргәч, очкыч ясау хыялы белән яна башлый. Теге күрше авылга барып кайттык. Осы барып авылдың исенә кирип әйләнеп кире чыктык инде. Устага ярдәмгә якташлары Гафури районы Сәйитбаба авылы халкы килә. Гаражларда күптән кулланылмаган мотоцикл һәм башка төрле техника запчастлары табыла. Кайбер детальләр хәтта юкә агачыннан юнылган. Алтын куллы Марсель Котлыбаев уйлап чыгару эшләре белән бәләкәй чактан ук авылга 10 яшендә беренче велосипедын кыра ул. Тора-бара рация, мопедлар ясый. Аның һәр эшен беренчеләрдән булып авыл балалары сыный. Монда двигатель слабый тора иде. Шуның был койрыгы юк иде. Адак монда балалар көбөйтүп килеп бара турган иде йортка. Мине күтәрмәгәслеге авыр бит инде. Без катыгы. Алар еңелрәк бит инде. 30 кило. Шуналар утырып йорттан шул миналарды, үзем вертолетта тутам теге. Алар утыралар да. Йорттан монда күтәрәм дә, йөртә турган перемещ итеп. Марсель Котлыбаевның әнисе Әлшәй татары Наилә ханым улының кечкенә чагыннан өйгә тимер ташыганына бер качанда ачуланмадым ди. Ул бөтен әйбергә дә оста куллы. Нинди генә эш булса да ул тиз генә уйлап, тиз генә эшләп куя. Аның эшләгән эше артыннан шу кадәр матур иттереп эшләп куя ул. Авыл халкы үзенең үзенчәлекле якташы белән горурлана. Шул ук вакытта матди ярдәм итүне сорый. Кызганычка каршы сәламәтлеге какшаган Марсель Котлыбаев бүгенге көндә инвалид. Яңа уйланмаларны тормышка ашырыр өчен тиешле шартлар юк. Эшләнгән очкычны камилләштерер өчен кыйммәтле запчастлар кирәк. Тырыш егет инде молодец. Менә әле үз максатында иреште ул, Аллага шөкер. Оса әлеге дә баягы шундый заманда яшәй инде. Акса юклыгы нимәкәй, шул булган булган, например, шул движок. Ул аны максатына ирешерне дигән мин уйдамын инде. Сәйитбаба авылы ямьле җирдә урнашкан. 1000 ярым кеше яшәгән төбәкне таулар уратып алган. Шуларның берсенә Марсель Котлыбаев вертолеты белән менеп караган да инде. Ләкин очкыч исән-имин җиргә төшер өчен тигез урын кирәк. Хәзер уста ул мәсьәләне дә шишергә уйлый. Сәйитбаба авылының остасы Марсель Котлыбаевның нияте өстәмә урын куеп туристларны тирә-як белән өстән таныштыру. Гафури районыннан Миләүшә Латыпова, татарлар. Бер киртә дә безгә чыдамас. Дулкын тау булып без берләшсәк. Җилләр тик көч-куәт өстәрләр, бер учак булып без дөрләсәк, дип язган Рафик Юнус. Бердән булык, татарлыгыбыз белән горурланып яшик. Исән-имин булыгыз.